Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн хөрмәтле телевизор караучылар. Туры эфирда сезне сәламлим мин Айзилә Батырханова. Тапшырубызның иҗат төркеме безнең белән булган һәр тамашачыга күтәренке кәеф, уңышлы һәм нәтиҗәле эш көне тели. Бүген 10 май, чәршәмбе. 1883 елның 10 майында император Александр III карары белән ак, зәңгәр һәм кызыл төсләр Россиянең милли төсләре итеп игълан ителәләр. 1887 елның 10 майында Александр III Мәскәүнең Кызыл мәйданында зур сәүдә рәтләре ачуны имзалый. 10 май язучы Гариф Закир улы Галиевның тууына 120 ел. Гариф Галиевның төп темасы авыл, анда булган тарихи вакыйгалар, үзгәрешләр, аның үткәне, бүгенгесе һәм киләчәге. Авторның «Хаттан башланды» исемле бер пәрдәле комедиясе аеруча уңыш казанып, 3 мәртәбә рус телендә һәм немец телендә басылып чыга. Иҗат ничек ярала? Менә шундый фәлсәфи сораудан башлыйк әле бүген иртәбезне. Уйлый башласак, фәлсәфәгә бирелсәк, монда бер тапшыру вакыты гына җитмәс шул. Хәер, һәр иҗат кешесенең бу сорауга җавабы төрледер. Ә менә Кариев театры артистлары иҗатның яралуын ничек күрә? Без дә, кадерле тамашачылар, бу вакыйганың шаһитлары була алабыз. 14 майда Кариев театрында яралу дип исемләнгән музыкаль хореографик перформанс. Бу турыда тулырак студиябезнең бүгенге кунаклары Кариев театры артистлары Алсу Шакирова һәм Эльдар Гатауллин сөйләрләр. Исәнмесез, кадерле кунаклар? Хәерле иртә. Сез икегез дә иҗат әһелләре, шуңа күрә инде сорауны да шуннан башлыйк әле. Иҗат ничек ярала? Иҗатның яралуы ул бик кызыклы һәм бик авыр процесс. Без бит инде менә тамашачы килә залга, тамашачылар залына ул спектакльне, мәсәлән, җәбрәр перформансның бер өлешен генә күрә. Ул артистларны күрә. Һәм иҗади проект яралганда ул инде бик күп кешеләрнең бергә эшләнгән зур эше. Менә иҗат ул ярала башта кемнеңдер язучының башында, аннары режиссерның идеяларында, аннары рәссамның ниндидер эскизларында, костюм эскизларында. Аның өчен эшли бик күп цехлар, монтировочный цехлар, костюмерлар, реквизиторлар, аннары аны сатырга тиеш администраторлар. Һәм дә инде менә бу бүтән кеше бергә гөрләп эшләгәндә генә без иҗади процессның шәп җимешен күрәбез. Менә иҗат шулай ярала. Бер караганда шундый катлаулы да кебек. Ләкин менә ул эшкә бирелеп китсәң, ул шул кадәр җиңел бит, Алсу, әйеме? Җиңел дә, катлаулы да барыбер. Менә кайбер кеше бит уйлый, артист эше ул шундый җиңел генә дип уйлыйлар. Уйламыйлар аның бик озак эзләнгән образларын, аннары бик озак үткән репетицияләрне, үзендә эзләнүләрне, аны бит беркем дә уйламый да, белми дә. Артист эше ул бик авыр, ләкин бик тә кызыклы. Артист эше генә дә түгел, гомумән бөтен театр эше. Кыскасын гына әйткәндә, бөтен әйбергә бу безнең музыкаль перформанс ул кыска гына, бәләкәй генә экскурс була, һәм дә инде һәрбер процессны безнең тамашачы күрә алачак. Менә ничек Алсу әйтте, ул нәрсәдән башлады? Ул гомумән идеядан башлады, орлыктан, профессиональ әйткәндә ул зерно. Ничек ул закладываться итә, һәм дә инде шул бәләкәй зернодан ничек ул үсеп килә, һәм дә инде ул ничек сәхнәдә туа дип әйтергә була. Бу перформанс әле ул гадәти түгел безнең өчен дә, чөнки бу перформанс безнең урамда, театр эчендә түгел, сәхнәдә түгел, без перформансны уйныйбыз урамда, театр мәйданчыгында. Бу перформанста ишетәчәксез сез безнең шагыйрьләр, безнең Хади Такташ, Мөдәррис Әгъләмов шигырьләре белән бергә бәйләнгән биюле, пластикалы перформанс күрәчәксез. Килегез. Бик кызык. Менә перформанс һәм перформанс дип кат-кат әйтелде. Чынлап та менә бу бит заманча сәнгать төре. Һәм шулай да тамашачыларыбызга аңлатып китик әле. Нәрсә соң ул перформанс? Эльдар, бәлки син бу сорауга җавап бирерсең. Сүзләр белән әйткәндә генә инде ул гомумән үзеңнең булган идеяңны менә шул нестандарт формада тапшырырга, бернинди жанрда, бернинди
рамкаларда юганы, үзеңнең идең, үзеңне ничек күрәсең, һәм дә инде ничектер үзеңнең эмоциональ ишеңдә булган кичерешләрне менә шулай күрсәтү, выплеск. Күрсәтү һәм мин аны бүлешү дип тә әйтерим. Менә безнең иҗади процесс белән бүлешү. Сез дә менә безнең белән бер нидә булыгыз дип. Әйе, гадәти спектакльгә без инде киләбез, карыйбыз һәм инде үзебезгә ниндидер рухи азык алып кайтып китәбез. Ә менә перформанска барыр алдыннан ничектер тамашачы әзерлекле булырга тиешме? Сезнең фикерегез? Минемчә юк. Минемчә аңа әзер булырга кирәкми. Минемчә менә перформанс шул әйбер, син аны хәзер күрәсең, хәзер кабул итәсең һәм аннары ниндидер уй фикерләр белән кайтып китәсең һәм үз эшеңдә инде үзең өчен аңлыйсың, ниләр син күрдең, ниләр син аңладың, ошадымы сиңа, ошамадымы сиңа. Шулай да миңа кызык. Менә сез бит инде әзерләнәсез, әйеме? Менә шул перформанстан бер кыска гына үзек күрсәтеп китә аласызмы? Юк. Үзек тә түгел, мәсәлән, ниндидер юк ди аласыз. Безгә монда кысан булачак быйганы эшләр өчен, эшләп күрсәтер өчен. Анда шуны әйтеп китәс килә, Айзилә. Безнең перформансында катнаша олы буын һәм без яшьләр. Без яшьләр, әйе. Монда инде Нурия абыйыбыз, безнең Нурия Әхмәтсаев, Рәмзия Закирҗанова, Фируза Зиннатуллина, Халида Сөнгатуллина. Олылар безнең шигъри формат өчен җавап бирәләр. Ә без инде гомумән перформанс буена хәрәкәтләнәбез. Шуңа күрә без үзек күрсәтә алмыйбыз, чөнки ул гомумән бөтен перформанс ул пластикада шишелгән. Менә бит. Әйе. Инде кыска үзекләр бар, һәм дә инде һәрбер безнең персонаж үзенең үзегенә ответственный анда бар режиссер сәхнәсе, мин анда катнашам. Мин режиссерны уйныйм. Мин режиссер булып режиссерны уйныйм. Анда шулай ук безнең бар кыска гына сәхнә администраторлар буенча безнең анда администраторыбыз да катнаша. Драматург булып, драматургыбыз да катнаша. Шулай итеп китергә була. Драматург әйе була. Ну, драматург без аны сез театр тормышын күрсәтәсез әлеге спектакльдә. Шулай Әйе, аның менә идеясыннан сәхнәгә чыкканчыга кадәр нинди этаплар үтә иҗади процесс менә нинди була ул. Бик кызык. Һәм әлеге перформансның режиссеры турында да әйтеп китәгәле. Бу перформансның режиссеры Булат Гатауллин һәм инде идея авторы һәм хореографы Елена Музеева. Һәм дә шуны әйтеп китәсе килә. Безнең бу перформанстан җыелган акчалар алар бала йортына күчәчәкләр. Шуңа күрә бу әле безнең хәйрия чарасы да. Менә сез безнең перформансны карап, әле балаларга да ярдәм итә аласыз. Һәм аңлавымча әле безнең театр янында була шундый бәләкәй генә будка шикелле бер инде һәм анда да урамда бит инде без кешеләрне шикли алмыйбыз берничек тә. Шит үтеп барган кешеләр дә перформансны карый ала. Һәм дә инде әгәр дә сез билет сатып алмасагыз, әмма сезнең балаларга булышасыгыз, ярдәм итәсегез килә икән, сез шунда үзегезнең өлешегезне кертә аласыз һәм инде театр аны әлбәттә балалар йортына илтеп бирәчәк. Димәк, кадерле тамашачыларыбызны тагын бер кат 14 май көне кичке 8-дә без Кариев театр мәйданчыгына чакырабыз. Килегез, күрегез, безнең белән булыгыз, перформанс карагыз. Әйе, әйтергә кирәк, чынлап да, менә Габдулла Кариев бит ул үзе дә прогрессив карашлы кеше булган һәм инде сезнең театрыгызда гел прогрессив рухта, гел алга бара, гел заман белән алга бара. Шуңа күрә гел шулай булсын. Бик зур рәхмәт бүгенге иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен һәм инде сезгә әлбәттә уңышлар телибез. Бик зур рәхмәт. Уңышлы көннәр. Ә без тапшыруыбызны дәвам итәбез. Илшат Вәлиев исеме татар җыр сәнгатенә битараф булмаган тамашачыларыбыз өчен бик яхшы таныш. Ул үзенең профессиональ хезмәт юлын Татарстан дәүләт фольклор ансамблендә солист булып башлап җибәргән иде һәм аның иҗат үсеше һәрвакыт тамашачылар күз алдында булды. Бүгенге көндә аерым концерт тамаша белән чыгыш ясап тамашачыларыбызны шатландыра да ул. Тулырак Фәннур Хәсәнов һәм Ринат Сахибгәрәев видеоязмасына карап үтик. Иҗатта 20 елга якын вакыт, азмы ул, әллә күпме? Кемгәдер ул бер мизгел булып күз ачып йомганчы шыма гына үтә дә китә. Кайберәүләр өчен бу юл бормалы һәм сикәлтәле булып килә. Шуңа да ул авыр һәм озын булып тоела. Әлбәттә, һәр иҗатчының үз язмышы, иҗатка үз юлы. Казанга инде яшькә килеп
2005 еллардан бирле сәхнәдә эшләп килүемә инде 20 ел чамасы булса да, менә никтер Казанның үзендә мәркәзебездә мин концертларны бик еш куймадым. Тик шулай да сәхнәдән бер дә төшмәдем. Һәр вакытта да сәхнә минем төп эшем булды. Төрле төбәкләрдә, чит илләрдә дә бик күп чыгыш ясарга туры килде. Казаныбызда инде бик күп ел филармониядә да эшләдем. Шуңа күрә сәхнә ул минем төп юнәлешем. Һәм инде менә бу быел дусларымның, жан дусларымның нык итеп соравы буенча әйдә инде җитәр күпме качып йөрергә була концерт куй Казанда дигәч, мин яңадан сәхнәгә чыгарга булдым. Шуңа күрә бүгенге көн миңа бик дулкынландыргыч. Илшат өчен тырышлык, үҗәтлек, белемгә, югары профессионаллеккә омтылуның шиге юк. Сөйләм теле камил, төгәл, баян, гармон, курай, фортепиано һәм башка музыка уен кораллары белән иркен сөйләшә ала. Репертуар байлыгы зур һәм киң кырлы. Һәр тамашачы зәвыгына туры килерлек, жан азыгы табардай җырлар бәйләме туплап, чыгыш ясау булсынга эшләү нәтиҗәсе. Терелей сәхнәдә җырлаган җырчы ул спортсмен кебек һәр вакыт тренажда булырга тиеш. Мин ничә ел сәхнәдәге концерт куеп тормасам да, мин көн саен өйдә 2 сәгать распевка, җыр, мин вокал үземнең дәрәҗәмне төшермәскә тырышып, һәр вакыт өйрәнүдә, һәр вакыт эзләнүдә, һәр вакыт үземнең җырлавымның камиллеген арттырырга тырышам. Чөнки аның шиге юк, беркайчан да өйрәнеп бетә торган әйбер түгел. Шуңа күрә эшләргә Аллаһ Тәгалә исәнлек биргәндә, Алла бирса. Кеше турында сөйли башласаң, иң беренче чиратта аның кешелек сыйфатларына, үз-үзен тотышына, сөйләм теле, дөньяга карашы һәм туган төбәгенең дә кайдан булуына игътибар итәсең. Бу яктан караганда, ут күрше Башкортстан җирлегендә туучылар я җырчы, я композитор, я шагыйрь булалар кебек. Илшатта бу талантлар барысы да бар. Өстәвенә әле ул ышанычлы дус та икән. Аның дусларга багышланган 4-5 җыры бар. Ул һәр вакытны бөтенебезне илһамландырып, дәртләндереп, дусларны җырлары белән берләштереп алып килде. Бүгенге көнгә хәтлем халык ярата, афәрин диясе генә кала. Ул үзенчәлекле тавышлы җегет, чөнки беркемгә охшамаган, зур харизмлы һәм бик матур телле җегет. Бүгенге көндә ул халкыбызга бик күп кирәкле шәхес дип саныйм. Мин Илшат Валиев дигән җырчыны бик хөрмәт итәм, чөнки мин аны кичкенәдән тыңлыйм, иҗатташ дус дип әйтә алам. Зур хөрмәт һәм ниндидер тавышына да бик кибән китәм. Музыкант бик каты зур дәрәҗәдә, җырчы бик каты зур дәрәҗәдә бетәсендә, аның профессиональ яклары бик каты күп. Эшләгән эшен җиренә җиткереп эшли. Шуңа күрә җырчы буларак Илшатны әйтә алам мин, беренчеләрдән беренче ул. Сәхнә ул шундый әйбер, эстрада ул үзгәреп тора. Шуңа күрә каушау хисләре дә бар, бераз гына ничектер шомлы, куркыбрак торулар да бар. Тик шулай да сәхнәгә чыккач, ул каушаулар барысы да юкка чыга, чөнки тамашачының җылы алкышлары, аларның нурлы йөзләре безне һәр вакыт яшәтә, канатландыра, җырласы, яшисе килә башлый. Сәнгатебез күгендә шундый талантларның булуы күңелгә ышаныч исти. Әлбәттә, Илшат Валиев тамашачыларга үзен яраттырырга өлгерде инде. Аның үз җырлары, үз юлы, үз тамашачылары бар. Алдагы елларда да аңарга авырлыкларга бирешмичә уңышлы эшләвен теләп калыйк. Бүгенгә без сезнең белән сау булашабыз. Иртәгә сәгать 9-да Россия 1 каналында кабат очрашырбыз. Тапшыруыбызны Илшат Валиев башкаруында «Һаман яратам» дип исемләнгән җыр белән тәмамлыйбыз.
Yıldızlı ayaz kөгengeni eğer Ağır bulutlar kaplap gitseler Karşı isken jil kaplansa tınığa Mıkbul sinigine tiksin canımda Bir şey görmez ağışkanımga Canımda tiksin, tiksin canımda Sakla süyünü toplama berük Oluk hislerini vaklama berük Uzar ömürler akkan su gibi Ömür bir gene süyümen gelir Uzar ömürler isken jil gibi Süyümen gelir, süyümen gelir Bir şey görmez ağışkanımga